Мен инде шулай билесиз бит инде видео репортажлар ясарга яратам. Инде чөнки үзем күргән матурлыкны сезгә дә күрсәтәсем килә. Үзем сулаган һаваны сезгә дә сулатасым килә. Менә бу матур каеннарны мин обычно инде теге истән 8нче этаждан балконнан күрсәтәм сезгә обычно. Менә монда астан инде. Алар кырыенда түгел, бераз кырыйдарак басып торам. Шундый матурлар. Кояш төшкәч, алар шундый кояш нурларында уйнаштырып матур төсләргә керә яфраклары. Тәбиғәт шундый сәләтле инде ул. Сәләтле.